Сауларбысыз, хөрмәтләребез, бүген жер йөзендәге һәрбер жан иясе кояшны тигез кабул итә. Төнне дә тигез кичерә. Чөнки бүген көн белән төннең тигезләшкән чоры башланачак. Кояш баюдан әлбәттә. Әле аны халыкара бәхет көне дип тә атыйлар. Бу көнне кояш һәркем өчен дә бер тигез яктырта, бәхетне дә тигез итеп бүлә. Бәхетне кем, кайчан, ничек итеп туя белә бит? Кемдер үз бәхетен гомер буе эзли, кемдер чәчәк бәйләме исеннән дә башы әйләнеп, бәхет дәрьясында йөзә. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз, барыгызга да бәхет шаткылары өстәп, без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова иҗат төркемебез белән манзара тапшыруның дүшәмбе чыгарылышын башлыйбыз. Кемдер Зөлфия янында манзара алып барып та бәхетле була, өенә кайтып анда да бәхет кичерә. Иртәнге аш өчен иң яхшысы иремшекле ризык. Ашсу ustaсы Резида Хусейновадан яңа рецепт. Телевидение архивыннан килеп чыккан кызыклы кадрлар, фикерләр, өзекләрне барлауны дәвам итәбез. Бүгенге сәхифә Татарстанның халык артисты Хаким Сәлимҗановка багышлана. Ой кырама, син начарга юрама. 20-21 март көннәрендә җир йөзендә иң борынгы бәйрәм Нәүрүзне билгеләп үткәннәр. Ул төрки һәм фарсы телле халыкта 7000 еллар элек барлыкка килгән. бәйрәм алдыннан сауытларда үстергән будай белән ясмык уҗымын табын бизәге итеп куйганнар. Нәүрүз алдыннан әйләнә тирәне чистартканнар, бер-берсеннән гафу үтенгәннәр. Бу бәйрәм алдыннан барлык гөнаһлар да кичерелә дип өметләнгәннәр. Шулай Нәүрүз бәйрәмен каршылаганнар. Дөньяда булган башка яңалыклар белән хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Тауларга бару мөмкинлеген булмаса да кайгырмаска кирәк дигән карарга килгән Бискида яшәүче үзешчән конструктор Михаил Свищев. Ул карлы тигезлекләрдә шуу өчен җайланма, электрон буксирлау чарасы, ягъни тартып йөрткеч уйлап таба. Альбом битеннән бераз зурак җыйнак җайланма, чаңгы, сноуборд яки кар машинасына беркетелә. Аның белән телефон аша идарә итәргә мөмкин. Тизлеген сәгатенә 40 чакрымга кадәр җыя ала. Сноуборд өчен буксир булдыру идеясе Михаилда 4 ел элек тау чаңгысы битләвенә бармыйча гына кар трассасы буенча йөрергә мөмкинлек эзләгәндә барлыкка килгән. Әмма ул тиешле җайланманы таба алмый һәм буксирның беренче прототипын үзлектән җыярга була. Моңа кадәр буксирның үрнәге булмаганлыктан эш вакытында кыенлыкларга да очрый. Һәрбер тәҗрибәдән соң аны камилләштерергә кирәк була. Соңгы 3нче модельне җыю 3 айга сузыла. Аккумулятор кырылышы 2-3 сәгать йөрергә җитә. Буксирның авырлыгы 8 килограмм. Ул гадәти 5-тәргә дә сыя. Алга таба Михаил күпләп шуу өчен шундый җайланмалар сериясын булдырырга планлаштыра. Шул рәвешле инвесторларны җәлеп итеп, масса күләм җитештерүне башлап җибәрергә өметләнә. Һиндстанның Керала штатында Ирин Джадаб Билли Шри Кришна гыйбадәтханәсендә мәдәни чаралар, фестивальләр үткәрү өчен робот-филне җәлеп итәләр. Гыйбадәтхана хезмәткәре Радж Кумар әйтүенчә, гаҗәеп фил килгән кунаклар арасында популярлашып киткән. Механикалаштырылган хайванның эчендә тимер каркас, тиресе резиннан эшләнгән. Биеклеге 3 метрдан артык, авырлыгы якынча 800 килограмм. Тере филгә охшатып эшләнгән хайван биредә үтә торган барлык йолаларда катнаша. Аңа 4 кеше утыра ала. Йола әйберләре дә сыя. Ул чын сыман, чөнки кайрагын, кылагын, хортумын селкетә ала. Хайваннарга карата мәрхәмәтсез мөгамәләгә каршы көрәш идеясын алга сөрү максатыннан Һиндстанның хайван хокукларын яклау оешмасы активистлар төркеме механикалаштырылган филне гыйбадәтханәгә тапшырган. Оешманың активистлары бәйрәм чараларына филләрне җәлеп итү тәҗрибәсен тәнкыйтьли, аны кешелексез адым дип саный. Аларның мәгълүматы буенча, тоткынлыкта асрала торган филләр көчле стресс кичерә. Тик томалдан ярсып китеп, милекне бозарга, үз-үзләренә һәм кешеләргә зыян китерергә мөмкин. Оешма вәкилләре механизацияләнгән филләр Һиндстан мәдәниятендә изге саналган хайваннарга зыян китермичә, бөтен ил гыйбадәтханәләрендәге гырыф-гадәтләрне саклап калырга мөмкинлек бирәчәк дип өметләнә. Республикабызда премияләр шактый, ләкин аның иң әүхәтлесе, иң кәттәсе һәм иң күп сораулар тудыручысы әлбәттә Тукай премиясе. Әкият дәүләт күршәк театр артисты, Татарстанның атказанган артисты Дилүс Хуҗиәхмәтов һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Илмир Низамовны кайнар сәламлибез.
Егетлер, саумысыз, хош келдіңіз. Сәлем. Сіз аптырамас бүтін жерде Илмир қонақта деп, чөнки ниндеген әйберге тұтынма Илмиранда қотнаша, һәм әлбәттә қонаққа ашқынып тұрушы жігітлеріміздің бірсі. Бүгін де қияш кебек балқый. Яз келді бит, яз келді. Тукай премиясы, ол язның ең кәтті премияларының бірсі. Әкият Қуршақ театрының әдәмнәр спектаклі, ол Әкият Қуршақ театрына зор оңыш алып келген спектакль деп әйтәс келе, чөнки Қуршақ театры не қадар күләгәдә эшләп килгән булса, ул инде хәзер республика күләмендә түгел, федерация күләмендә зур уңышларга иреште. Шул спектакль белән тарихын искә төшерергә дилүз. Біз инде бу спектакльгә 2001 елны эшкә тотындык. Шундый бәләкәй генә команда белән Илгиз Гызнур өчен безнең режиссерыбыз ул команда диергә ярата бу спектакльдә. Без бик аз, ике артист һәм композитор, режиссер, художник. Шулай эшкә тотындык, ул безнең инде внеплановый шиде. Біз үзе тәкъдим итте, менә шулай әйдәгез бергәләп эшләп карыйбыз дип Илгиз Гызнурович безгә тәкъдим итте. Эшләп торыш планга кертелмәгән эшләр аеруча уңышлы чыгаймы? Без шулай спектакль арасында бергә җыелып, уйлашып, репетициялар ясадык. Шуннан соң инде премьерасы уңышлы гына үтте. Һәм без ул көнне әле уйламаганбыздыр да, чөнки инде 2 атнадан соң аны бик кызыксынып Мәскәүдән килеп карадылар. Мәскәүдән Питер режиссерлары килеп карады. Без аны махсус күрсәттек шулай ук Алтын битликкә. Ул вакытта әле уйламаган идек. Бу спектакльнең шундый озын, матур юлы булыр. Алтын битлектә дә ул 4 номинация буенча дәгъва кылган иде шулай. Бу әлбәттә Әдәмнәр спектакле әйтеп китәсем килә. Ул инде менә шушы премьерадан соң театрны Россия Федерациясына ул бик күтәрде. Чөнки без инде теге фестивальләргә күп йөрсәк тә, барыбер әле алдынгы беренче урында торган бик көчле фестивальләргә эләгеп булмый иде. Мәсәлән, ниндиләр? Мәсәлән, менә без инде шушы спектакльне Алтын битлектә күрсәткәннән соң безгә бик күп танылган артистлар, режиссерлар керде Мәскәүдә. Шулай ук Мәскәүдә бик күп татарлар карады аны. Без аны 3 тапкыр күрсәттек Алтын битлек вакытында. Һәм шунда үзебезнең инде Мәскәүдә яшәүче татарлар да керделәр. Шунда аны бик күп режиссерлар күреп алдылар. Һәм инде без икенче сезон ачылышына безне отборсыз шақыру иң яхшы фестивальләргә менә шулай өелеп тора иде. Без беренче тапкыр театрда сайлап бардык. Кайсысына үзебезнең барасыбыз килә. Ул Екатеринбург фестивале. Ул инде Курчак театры өчен иң алдынгы, иң шундый сыйфаты буенча да, жюри агзасы буенча да ул инде алдынгы фестиваль. Хәзер менә шулай ук безне видео отборсыз Омский фестиваленә чакыралар. Ул иң шундый элекеге бик зур фестиваль, Арлекин фестивале. Анда да безне әлбәттә шушы Әдәмнәр спектакле белән танылганга чакыра. Режиссерны Алтын битлеккә жюри итеп алып киттеләр. Ансы да, Гомумән, Галимҗан Ибраһимовның әлеге әсәрен сәхнәләштерү бик җиңелләрдән булмагандыр, әлеге темага кагылу шулай бит. Бу репетицияләр иң үзәккә үткән дип әйтеп буламы? Кыен булдымы? Ничек булды? Әйтергә кирәк, менә мин шәхсән үзем ул спектакльнең куелышын ул әлбәттә күп еллар уйланды. Илгиз миңа күптән әйткән иде, шундый хыялым бар дип. Ләкин менә үз куелышы мин аны сизми дә калдым. Ничектер ул мин музыка яздым, алар аны сәхнәләштерде. Ул бик тиз пәйда булды ул спектакль минем өчен. Ничектер шулай безнең репетицияда бик бәхәсләр дә бик күп юк иде. Ничектер музыкасы да туры килде, артистлар да ул менә миңа дилүс ул көнне шалтыраткан иде. Безгә ди шул хәтле ул музыка ярдәм итә ди шул атмосферага керер өчен. Һәм әйтергә кирәк, айруча барыбер Курчак театры ул бит инде балалар театры. Һәм 99% безнең тамашачы шулай кабул итә аны. Ләкин менә Илгиз килгәч ул театрга, ул аның менә тамашачын үстәргә бик тырышты һәм тырыша. Һәм менә өлкәннәр эчендә, зурлар эчендә шундый үзенчәлекле, шундый авыр темаларны күтәрә торган спектакльләр барлыкка килде һәм Әдәмнәр әлбәттә аларның иң менә үзәккә үтә торгандыр. Бик көчле спектакльдер һәм менә аның Россиядә танылуы ул минемчә бик
табигый хәл, һәм Казанда безнең менә шундый да театр бар. Һәм ул спектакльне кем күрмәгән, әлбәттә күрергә кирәк дип уйлыйм. Димәк, Делюс, федерациядә гомумән әкият Курчак театрында өлкәннәр өчен дә спектакль куелу практикасы ул булган, тик безнең Казандагы, Татарстанда гына куелмаган дип аңларга мөмкинме моны? Әлбәттә, ул кайбер театрларда электән үк 15-16 спектакль шулай өлкәннәр өчен репертуарларда бар иде. Бездә дә бар иде бит, нишләп безнең Ханума спектакле, Ночь перед Рождеством спектакле өлкәннәр өчен бар иде. Тик ул барыбер теге Ханума ул комедия, теге ничек әллә нинди темалар күтәрә торган түгел, җиңелчә ял итә торган спектакльләр генә. Ә монда бит инде барыбер Адәмнәр спектакле, Галимҗан Ибраһимов, ул бит безнең барыбер Татарстаныбызның тарихы. Бик җитди теманы күтәрә. Җитди тема, әлбәттә, җитди тема, уйланырга мәҗбүр итә. Һәрбер килгән кеше менә безгә Екатеринбург татарлары да керде, Чиләбе татарлары да керде. Без спектакльне фестивальләрдә уйнаганнан соң, Мәскәүдә һәрберсе кереп, менә шулай кулны кысып, бер әбиең менә шулай җибәрми. Улым, ничекләр генә түзәсең бу спектакльдә. Рәхмәт сиңа, шушылай безгә менә шушылай безгә күрсәткән өчен. Хәтта ир-атлар да еларга мәҗбүр булган дигән фикерләр ишетергә туры. Үзем елап чыктым, менә шәхсән үзем елап чыктым. Булды, төрле хәлләр булды. Чөнки кайбер кеше без инде башта уйнаганда куркыбрак та куйдык. Кайбер кеше спектакльнең уртасында чыгып кирип тә йөргәне булды. Әйтергә кирәк, монда курчаклар гына уйнамый, монда сез үзегез дә. Бу әлбәттә безнең өчен авыр спектакль булды. Нигә? Без бит инде теге курчак артында үзебезне шушы характерга, шушы курчакның маскасына туры китереп уйнарга өйрәнгән. Ә монда бит барыбер тере план булгач, үзеңнең физик халәтеңне турыча әйткәндә трансформалаштырып, шайтырып, аны барыбер авыр 1 сәгать буе, сәгатьтә 20 минут бара спектакль, антрактсыз авыр, әлбәттә 2 кешегә менә шушлай бөгелеп, шушы барыбер Повестьны уйнап чыгу. Ул бит барыбер теге син ачлык дисәң дә, гел аш булып кына йөри алмыйсың инде. Аны барыбер үзеңнең өеңдә бер халәте булырга тиеш ул геройның, баласына карата, хатынына карата, аның алар өчен ничек җанып йөрүе, шулай ук теге баянна сорап Казанны алыштырга баргач та, ул инде икенче халәт, барыбер алышырга кирәк, барыбер уйларга кирәк. Һәм безнең өчен ул актерлар өчен дә зур шундый шәп мәктәп булды. Шуннан да менә Илмирның сүзен куәтләп әйтәсе килә, 99% кеше Курчак театрын ул балалар өчен генә дип саный. 50-гә 50 булса да бик сөенечле булыр иде, чөнки ник дисәк тә безнең Әлфия апага багышланган Әлдермештән Әлмәндәр, тагын нәрсәләр менә шул Адәмнәр, Шүрәле, өлкәннәр өчен дә куелган спектакльләр бик күп, һәм алар берсе дә кимен куймый, мәгънәсе эштәлеге һәм куелышы буенча егетләр килгән өчен рәхмәт яусын. 26 апрельдә котлашырга насыйп булсын, Алла бирсә. Амин, рәхмәт. Рәхмәт тапшырырга килгәнегез өчен. Йомшак су, йөгерек су, син мине чистаю, бер тапта калмасын, битләрем аллансын, җирчыклар юкка чыксын. Ә син көлмә, бит тиресенә тиешенчә игътибар күрсәтеп тормасаң, җирчыклар чыга башлый. Балакаем, сиңа нинди җирчык әле? Җирчыклардан кыяр коткара. Түгәрәк кисәкләргә турыйсың да биткә ябыштырып куясың. Ярар. Косметология чараларын куллану бер дә артык булмас. Кыяр алып килимме? Матурлык салонына бару ул безнең күңелебез өчен дә, тәнебезгә дә кечкенә генә бәйрәм кебек. Ул шау-шулай тормыштан арынып торуда, әзрәк ял итеп алу мөмкинлеге дә. Әмма әлеге идиллияны без кайвакыт үзебез бозабыз, һәм бу күп очракта этикет кагыйдәләрен белмәгәнлектән килә. Вакытында килегез, ә иң яхшысы 15 минутка алданрак. Әгәр инде соңга каласыгыз булса, шалтыратып әйтергә онытмагыз. Сораулар бирергә оялмагыз, яхшы косметолог аларга һәр вакыт җавап бирергә әзер. Тик менә сорауларыгыз әлеге процедурага кагылышлы булырга тиеш. Гөлйөзем, сезнең иренегез үзегезнекеме ул? Әйе, үземнеке. Сез кияүдәме? Юк. Егетегез бармы соң? Сыр булмаса, сезнең хезмәт хаклыгыз нинди? Төрлечә була инде.
Косметологларға нинди генә клиентлар белән эшләргә туры килми. Тиз кызып китүчән, агрессив, күп сөйләшүчән. Сез бу исемлеккә кермисездер дип уйлыйм. Так, Конфетіңізде болмас мекен? хәзер. Үйде қалар. Салфеткада бере алмасыз мекен? Рахмет. Білесізме, менің міне Мөнирин Монро көк боласым келе. Мен шундай иреннәр ясагыз миңа, кошылар һәм минем дә онытмагыз. Менә Ләкин сезнең битегез бөтенләй башка бит, сезгә анда килешмәячәк. Ничегендә килешми без менә блондинкалар. Әйтәгез, мин сезгә башка төрле итеп ясыйм. Гөлйөзем, миңа бу төс килешер микән? Килешә, әлбәттә, без бит сезгә эскиз ясадык. Бәлки башка сабап килерсез. Минем бу краскадан кошым куелмасмы? Юк, бу бик сыйфатлы краска. Ошаңызым. Әсин сертификатлар бармы соң? Бар, хәзер алып киләм. Мин сезгә хәзер салфетка каплап торам, шулай әз генә 5-10 минут ятып торырга кирәк, ярыймы? Яхшы. Салфетканы алмагыз. Алло, Наилә. Телефоныгызны биткә якын куймагыз, хорошо. Алло, Наилә, сәлам. Ничек хәлләрең? Кара, син кичәдә егет белән күрештеңме соң ул? Хәзер бер секунд тыңлайым. Инде сөйләп торсын бу яктан. Кызык булган бу каләле. Миңа косметологта ия. Хәзер 1 минут асы килеп җитермен, ярыймы? Без инде узак түгел бит инде. Тагын ярты сәгать бар әле. Ярты сәгать? Әйе. Кара, Наилә, ярты сәгать ди әле. Ярар. Үзәктә күрешәбез, ярыймы? Давай, пока. Мин шундый яратам бу төрк сериаллары менә. Һәр минут сан карап торам сторисларын. Сез бу яратасызмы карарга менә? Салонда мөмкин кадәр тынычлык сакларга тырышыгыз. Клиентлар монда ял итәргә тынычлыкта калу өчен килә. Ниндидер сәбәпләр аркасында килә алмасагыз, алдан ук шалтыратып әйтергә унытмагыз. Бик еш елмайып йөрсәң, димәк, битең җыерчыклы буламы? Шулай булып чыга, Елмайым шәшләп кара әле. Бу көннәрдә Татарстанның танылган коллективы Оренбург өлкәсендә гастрольдә. Моны елмаймыйча сөйләм булмый. Татарстан Республикасы җыр һәм бию ансамбль өлкәнең авыл һәм шәһәрендә без бергә концерт программасын тәкъдим итә. Татар милли мәдәниятенә һәм гореф-гадәтләренә басым ясалса да, әлеге программа һәр милләт кешесенең күңеленә хуш килә. Оренбургтагы хәбәрчеләребез әлеге концертны үз күзләре белән күрделәр. Сүзне аларга тапшырыйк. Концерт алдыннан соңга әзерлекләр, сәхнә артында җырчылар, биючеләр, җитәкчеләр. Монда эшләр һәм көч бирә торган дәртле татарлар яши. Юкагында батыр татарлар, юкагында Муса Җәлил монда тумаган. Шуңа күрә бу як бик төбәк, бик ямьле матур, кешеләре матур, һавасы икенче төрле. Монда җылырак. Без бергә Мувместе концерт программасы исеме очраклыгына сайланмаган. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Программа Россия халыклары бердәмлегенә һәм аларның уникаль фольклорына нигезләнгән. Бу сагыну инде безнең кичә беренче концертыбыздан ук күренде. Александровка авылында булган концертыбызда инде безнең төрле милләт халкы җыелган иде. Безнең шулай программабызда рус, татар һәм башка милләтләрнең, башка халыкларның җырлары, биюләре бар. Безнең үзебезнең яраткан тамашачыбызны күргәчтен йөрәкләребезгә инде җылы үтеп керде, чөнки инде концерт вакытында менә алардан безгә менә килгән энергетика, эмоциялар, инде алар безгә менә дәртләнеп җырларга, дәртләнеп биергә көч өстәп тордылар.
Дәүләт ансамбле 85 елдан артык республиканың этномәдәни күп төрлелеген тәкъдим итә. Шулай ук татар халкының милли гореф-гадәтләрен саклый һәм киләчәк буыннарга тапшыра. Бу җырларда һәм биюләрдә генә түгел, энҗе һәм ташлар белән чигелгән үзенчәлекле костюмнарда да чагыла. Барысы да 200-дән артыграк костюм алып килдек. Менә бу 19-нчы гасырдагы костюм, шәһәр байларының костюмы. Алда 12 кило. Оренбур җирлегендә ансамбль 18 ел булмый. Шуңа бигрәк тә тамашачы артистларны аеруча җылы кабул итә. Әни әтиләрнең йырлаганы киләр искә төшеп, нык горурландым. Мин бик куандым менә бу концертка эләккәнемә. Без бу концертларны шул хәтле сагынып көтеп алабыз. Монда һәрбер номераның сокланырлык, андагы матур тавышлар, андагы матур биюләр. Ә ул зауыклы киемнәрне әйтеп битерлек тә түгел инде. Мы, конечно же, учимся на таких представлениях, так как сами готовим сейчас новую концертную программу. Вот, и очень интересно посмотреть то, что делают в Татарстане профессиональные артисты. Татарстан коллективы концертлары көн сайын каралган. Кичә артистларны өлкә үзәгендә җылы кабул итсәләр, иртәгә алар Сарыкташта, аннан Орск, Сорочинск, Бузаулык шәһәрләрендә, Плешаново, Әсәкәй авылларында концертлар бирәчәк. Турне Абдуллина шәһәрендә 23 мартта чыгыш ясау белән тәмамланачак. Хөрмәтле язучылар, шагыйрьләр, шигъриятне сөюче тамашачыларыбыз, сезне чын күңелдән бөтен дөнья шигърият көне белән котлыйбыз. Шундый күркәм бәйрәм көнендә без мәртәбәле кунагыбызны каршы алабыз. Татар сүзе бәйгесенең жюри әгъзасы, Татарстанның халык шагыйре Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Россиянең ат казанган мәдәният хезмәткәре Разил Вәлиев. Разил әфәнде, саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез, саумысыз. Сез үзегездә тәбриклибез шушы бәйрәм белән. Һәр вакыт күчтәнәчкә шигырь белән йөрисез, сезне менә шигырь юллары белән каршы алыйк әле. Киләчәкнең башы бүгенгедә, нинди шатлык, картлык көнеңдә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Рәхмәт, рәхмәт. Мин оныкларым шулай рәхмәт әйтә, минем оныкларым бар. Сөйләшәләрме менә инде? Сөйләшәләр, бик матур сөйләшәләр. Без сезне соннар белән никтермәсбез инде, кайлардан килде, ни географиясы нинди булды, күп мыкта катнашучы булды. Безне менә эштәлеге һәм сыйфаты кызыксындыра күбрәк. Эштәлеге ягыннан һәм әһәмияте ягыннан әлеге татар сүзе турында нәрсә әйтер идегез? Чыннан да санында әйтеп тормыйм, ул 3000-дән артык. Географиясы инде искиткеч киң, бөтен Россия һәм хәтта чит илләрдән дә һәм 3000-дән артык әсәр килде. Мин шаккаттым. Беренчедән 3000-дән артык билгеле шагыйрь була алмый, язучы була алмый дөньяда, әмма ләкин 3000-дән артык кешенең, татар кешесенең үз туган телендә шигырь язуы, хикәя язуы ул инде искиткеч зур нәрсә. Димәк, бу көндәр безнең телгә игътибар шул хәтле зур. Билгеле, төрле кыенлыклар булуга карамастан, халык барыр туган телен онытмый, туган теленә тартыла. Ул туган теленә тартылу бит ул сөйләшү бер нәрсә, язу бөтенләй башка нәрсә. Әгәр дә инде ул кеше кәгазь алып, ак кәгазь алып, кулына каләм алып яза башлый икән, ул инде уйлана башлый. Тел турында да уйлый, ул милләт турында да уйлый, дөнья турында да уйлый, үзе турында да уйлый. Гомумән, иҗат ул уйларга, уйланырга этәрә торган бер бик тә әйбәт форсат. Фикер йөришдә, үсештә була инде. Һичшиксез, һичшиксез. Разил әби, катнашучыларга материал сайлау турында әйтер сүзләрегез бармы? Бәлки, балалар мәсәлән, яшенә туры килмәгәнрәкләрне сайлаганнардыр. Шигырьләрне. Нәк тотып алган сез нәк мин әйтергә теләгән фикерне бик күп балалар катнаша. Балалар нишләптер үзләренең бүгенге тормышлары турында түгел, үзләренең дуслары турында, туганнары турында, үзләренең мавыгылары турында түгел, өлкәннәр турында язалар. Бабасы сөйләгәннәрне язалар, әтисе сөйләгәннәрне язалар. Монсы начар түгел. Ул бит инде өлкән бүгенгә ихтирам дигән сүз. Монсы да бик кирәк. Әмма ләкин әгәр алар үзләренең бүгенге уй-хыяллары турында язсалар, көргән нәрсәләр турында, үзләрен борчыган нәрсәләр турында язсалар, тагын да яхшырак булыр иде. Менә балаларга килгәндә, аларны бүген көндә нәрсә борчый дип уйлыйсыз? Сез бит инде Тыгыз элемтәдә, сез Шаян ТВда да киң эшчәнлек алып барасыз.
Балаларның дөньясы кызык бу мөмкиндә. Без яшь вакытта безне әби бабайлар өйрәтәләр дөньяда ике дөнья бар дип. Ахират бар, бу дөньяда. Бүгенге балаларның өч дөньясы бар. Алар өчен ахират та бар, бүгенге дөньяда бар, виртуаль дөньяда бар. Алар күбрәк шул виртуаль дөньяда һәм минем иң балаларга караганда үземне өлкәннәрне борчый торган нәрсәне әйтим әле, безне иң зур борчыган нәрсә алар шушы виртуаль дөньяга кирип китеп, анда адашмасыннар иде. Чөнки ул орман, шатырман виртуаль дөнья. Менә ахиратны масындар истә тотсыннар иде. Һәм бигрәк тә бүгенге дөньяны, менә без яши торган дөньяны онытмасыннар иде. Балаларны нәрсә борчый дигәннән, балаларны безне нәрсә борчыган яшь вакытларында шулай ук. Билгеле, алар безнең шикелле ук чана шуып башкалар белән йөрмиләр. Күбрәк әйткәнемчә виртуаль дөньяда. Әмма ләкин аларның да борчулары бар. Алар да менә безнең халкыбызны гомумән нәрсә борчый, аларны шул ук борчый. Мәсәлән, бүгенге көндә безнең яшь җегетләребез армияга китәләр икән, сугышка китәләр икән, балалар бу турыда да борчылалар. Чөнки аларның әтиләре китә, абыйлары китә, ул турыда исән сау кайтсыннар дип алар турында шигырьләр язалар. Бик матур. Гомумән дөньяда нинди борчу бар, балалар күңелендә шундый борчулар. Димәк, алар аны аңлап үсә. Игътибарсыз калдырмый. Нәрсә генә булса да гореф-гадәтләр сакланып бара. Разилә, бу гала концертны бүтән катнашучылар да, тамашачылар да зарыгып көтә. Нәрсә көтәргә безгә? Ниндидер сокланырлык мизгелләрне хәзер күз аллап буламы? Минемчә, могҗиза көтәргә кирәк. Бу дөньяда безнең һәммәбезне дә көтеп алган нәрсәсе, бигрәк тә балаларны көткән нәрсәсе ул могҗиза. Әгәр дә бу дөньяда могҗиза булмый икәнен бер кызыгы да юк. Әгәр дә без иртән торып ашап-пишеп, кич белән кайтып ашап-пишеп, җокларга ятсак, телевизорга карасак, аның бер кызыгы да юк булмас иде дөньяда. Менә могҗиза ул инде шигырь, ул әдәби әсәр, иҗат ул һичшиксез могҗиза. Менә безнең тамашачылар шунда күрәчәкләр, менә бүгенге балалар, бүгенге өлкәннәр, бу конкурста катнашкан кешеләр нинди могҗиза тудыралар. Шигырь язу, ул хикәя язу ул могҗиза. Мин тамашачыларны могҗиза көтә дип әйтер идем. Сыйфат ягыннан да сорауларыбыз бар. Сыйфат ягы ничек? Чөнки ул корама тел белән сөйләшүчеләр байтак, телне ватып бозып сөйләшүчеләр байтак, бәйгедә катнашучылар һәм әле ул бәйгедә катнашучылар бит әле төрле вәкилләргә бүленә. Профессионаллар, үзешчәннәр, үзләр язучылар һәм башкалар. Билгеле, бу конкурста дөрес әйтәсез, төрле дәрәҗәдәге иҗатчылар катнаша. Әле яңа гына яза башлаган кешеләр дә, гомерендә беренче мәртәбә каләм, кулына каләм алган кешеләр дә иҗат итәр өчен бар катнаша бу конкурста. Һәм шулай ук инде танылып өлгергән шагыйрьләр, язучылар да катнаша. Мәсәлән, Рузал Мөхәммәтшин, аны инде без бит барыбыз да бик яхшы беләбез. Менә андыйлар да бар. Мин әле кемнәр җиңүче булачагын әйтеп тормыйм бу мөмкиндә. Буларның шушындый төрле дәрәҗәдәге иҗатчыларның катнашуы бер караганда сәер кебек. Ул бит инде профессиональ шагыйрь белән яңа гына яза башлаган кеше ярыша алмый. Әмма ләкин аның бер өстенлекле ягы бар, бер файдалы ягы бар. Менә яшьләр өйрәнсеннәр. Менә шушылай язарга кирәк икән дип. Менә ул булай язган, без булай язганбыз. Ул үзенә күрә бер бу конкурс бәйге генә түгел, бу үзенә күрә бер мәктәптә, иҗат мәктәбендә. Инде төп кемчелекләр дигәннән билгеле тәҗрибә җитмәү. Биюченең итәге бии кыскара дип әйтәләр бит. Монда булар яза устарлар. Мин аларга һич кенә тәнкыйть күзе белән карарга тырышмыйм. Мин бары тик аларга киңәш кенә бирә алам. Һәм әгәр дә алар иҗатын ташламасалар, һичшиксез киләчәктә аларның кайберләреннән инде менә дигән шагыйрьләр, язучылар үсеп чыгар. Билгеле әйткәнемчә 3000 язучы булмас, андый язучы була да алмый. Әмма ләкин алар арасыннан минемчә һичшиксез киләчәктә әдәбиятка килә торган яшьләр, өлкәннәр монда яшьләр барлыкка килер. Киңәш бирү ансы бер киңәшләрен тоталармысың? Күп очракта бит хәзер яшьләр шул 3нче дөнья барлыкка килү сәбәпле алар киңәшләрдән борын чирәләр. Төрлесе бардыр инде. Әмма ләкин киңәшне тоталармы, тотмыйлармы дип киңәш бирмичә утырырга ярамый. Бер кермәсә бер керә ул. Әйтә торгач, менә үзем дә яшь чагымны хәтерлим. Әби әйтә иде, баба әйтә иде. Колакка бер колактан керә иде, икенчесенә чыга иде. Әмма ләкин яши аңладым. Кырда бабай дөрес әйткән икән бит. Әби дөрес әйткән икән бит. Алар да шулай әле тора аңларлар. Теге вакытта менә бу кеше дөрес әйткән икән дип. Соң булагына күрмәсен. Иң мөһиме менә милләтебезгә ярдәм итүче, телебезне саклый торган шундый бәйгеләрнең киләчәге матур булсын иде. Разилә, сез бәлки безгә берәр шундый шигърият көнендә бәлки берәр күчтәнәч алып килгәнсездер. Мин бер кыска гына шигырь укып узмакчы булам.
ул туган тел турында. Туган телдә җырлы чишмә, туган телдә шаулый таулар, туган телдә дәрсәм генә, туган җирем мине аңлар. Туган телдә дәрсәм генә, туган халкым мине аңлар. Әфәрин, рәхмәт яусын. Исән сау булыгыз, бәйгенең киләчәге һәм нәтиҗәләр бар тип безне сөендерсен. Шулай да тагын бер сорау бирмичә булдыра алмыйбыз. Бу бит инде бәйге. Аның кызыксындыру чаралары да бар. Анда инде 1 миллион сум дип игълан ителгән фондның күләме. Шулай да телне матди чыганаклар белән саклап калып буламы? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез ТНВ телеканалының социаль шелтәрләрендә таба алачаксыз. Әлегә без халык шагыйре Разил абый Валиев белән сау булашабыз. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Оренбурда бердәм этнокитап йорты барлыкка килгән. Оренбург өлкәсе халкының мәдәнияте һәм тарихы буенча уникаль китап фонды Хөсәен Ямашев исемендәге шәһәр милли китапханәсе базасында тупланган. Бердәм этнокитап йорты туган тел татар милли мәдәни мөхтәрияте проекты. Китапханәнең проект эшчәнлеге нәтиҗәсендә Ямашев фонды тагын ниләр белән бояганын безнең Оренбургтагы хәбәрчебез белеп кайтты. Бу уникаль вакыйга тантаналы чын бәйрәмгә әверелде. Файда очрашу кунакларын каршы алып, милли киемнәрдәге төрле халык вәкилләре милли инструментларда башкаруында музыка яңгырап торды. Biz менә шушы грант акчасына күп итеп китаплар алдык. Төрле зур нәшриятләр белән эшләдек. Петербургтан кайтардык, Казаннан, Уфадан, Казаннан Татарстан китап нәшрияты белән эшләдек, Башкортстанның китап нәшрияты белән эшләдек. Инде фундаменталь басмалар да алдык. Алар наука китап нәшриятыннан кайттылар Санкт-Петербургтан. Бәйрәмдә катнашучыларны һәм кунакларны сәламләп, хакимият җитәкчеләре чыгыш ясадылар. Китаплары бер хәзинә булса, хезмәткәрләре үзләре бер горурлык дигән фикерләр еш ишетелде. Команда библиотеки имени Ямашева под руководством Светланы Халиловны Ахмедзяновой заслуживает аплодисментов. Светлана Халиловна, бу алкышлар сезгә һәм сезнең дус командагызга. Сезнең үҗәт итеп эшләвегез, бөтен җаныгыз, йөрәгегезне китапханәгә бирүегез безне сокландыра. Һәр проектны яңа яктан ачасыз, яңа алымнар белән зур үрләү ялыйсыз. Сез зур ихтирамга лаек кешеләр. Хөсәен Ямашев исемендәге Оренбургның беренче модель китапханәсендә укучылар уникаль фолиантлар белән танышып кына калмыйча, туган якны өйрәнү өлкәсендә эксперт консультациясендә ала алачаклар. Бу китапханага киләм, чөнки төрле вопрослар килеп чыкса, инде татар китаплары буенча мин аларны карап табам кирәк информацияны. Мин бу библиотека Ямашева 5-нче ел йөрибез. Менә бу китапның укысым килә менә. Бу майданчык Хөсәен Ямашев китапханәсендә менә эшен башлап җибәрә, аннан инде төрле китапханәләргә һәм план буенча мәктәпләрдә дә эшләячәк. Монда китапханәләр илебез буенча да бармак белән генә санарлык. Соңыннан катнашучылар уникаль китап күргәзмәсе белән таныштылар. Россиядә яшәүче төрле халыкларның тарихы һәм мәдәнияте буенча күргәзмәдә тәкъдим ителгән китаплар хакыйкатьне тагын бер кат раслый. Без төрлелектә бердәм. Көннәр җылынуга язгы мәшәкатьләр дә башлана. Быел кар күп, халык су басмасын дип борчыла. Көтелмәгән хәлләрне кисәтү өчен күпләр хәстәрен алдан күрә. Мәсәлән, Удмуртиянең Яган авылында яшәүче Сабит Шараев йорт Каралты кура түбәләреннән кар төшерә. Ишек алларындагы карны читкә чыгарып түгә. Бу эшләрне ел саен башкара икән ул. Удмуртиянең Кече Пырга районы Яган авылында 1400 кеше тора. Төзек йортлары, ныклы хуҗалыклары белән аерылып тора. Авыл яныннан гына Ижелгасага ел сайын яр буенда торучылар язгы ташуга алдан әзерләнә. Әйдә улым, карны җираграк ат, үй кырыеннан кармында калмасын. Авыл хәзрәте Сабит Шараевның йорты елгадан 100 метр ераклыкта гына урнашкан. Ул март айына керү белән йорт Каралты кура түбәләреннән кар төшерә, ишек алдындагы карны читкә чыгарып түгә. Тиешле әзерлек булса, бәлә казадан сакланып була ди. Үй кырында кар күрәйбез. МЧСка нитәбез, МЧС белән элемтәдә булабыз инде. Аннан кире такталар әзерләйбез.
бүкәннәр әзерләйбез. Шушы такталарны бүкәннәргә куеп, сакмаклар җәябез инде. Шушы сакмаклар үстеннән җөрибез. 70-нче елларда сунык басу сәбәпле урам буйлап көймәләрдә йөзгәннәрендә хәтерли авыл халкы. Дөрес, хәзер мондый авырлыклар булмасын өчен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы күп төрле чаралар үткәрә. Как правило, у нас будут проходить такие мероприятия, как чернение, как распиловка. Гадәттә, куркыныч дип исәпләнгән районнарда боз өстенә торф, көл сибелә. Шулай ук бозны кисү оештырыла. 9 участокта ел сайын боз шартлатыла, ди Владислав. Әлегә менә шундый әзерлек бара. Белгечләр әйтүенчә, су басу куркынычы бармы, юкмы икәнлеген бары тик март ахырында гына тулысынча билгели алачаклар. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Хезмәт кешесенең ял вакытын файдалы, күңелле һәм нәтиҗәле итеп оештыруда мәдәният хезмәткәрләренең роле гаять зур. Әлеге хезмәтне күрсәтү җаваплы һәм бик үзенчәлекле тармак. Шуңа да мәдәни чаралар белән таныштыруны бик җаваплы хезмәттәшебез, коллегабыз Идел Кыямовка тапшырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Милли музейында Казан утлары дип аталган концерт узачак. Онда Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятенең татар хоры чыгыш ясаячак. Концерт Татарстан Республикасы Милли музейында музыкаль пәнҗешәмбеләр мәдәни мәгариф проект кысаларында уза. Тамашачылар татар хор сәнгатенең бөтен байлыгын бәяли алачак. Халык җырлары һәм татар композиторларының авторлык әсәрләре яңгыраячак. Әлмәт театры сугыш кайтавазы спектаклен тамаша кылырга чакыра. Әлеге проект сугыш хәбәрчеләренең әдәби һәм тирән мәгънәле материалларыннан төзелгән. Ул татар сәнгать эшлеклеләренең җиңү өчен керткән өлешләре турында. Кайвакыт җырчы яки актер авызыннан әйтелгән ватан сүзе солдат өчен иң кадерле һәм кызганычка каршы еш кына соңгысы булган. Проектны куяр өчен сценарий авторы һәм режиссер Ильяс Гәрәев архив һәм район материалларын туплаган. Радио фондларында сакланган якташларыбызның тавышларын да эзләп тапкан. Алабуга дәүләт музей тыюлыгының күргәзмәләр залында Толстой һәм Пушкин дәүләт музейлары фондларыннан рус әдәбиятының алтын гасыры биографиясе Пушкин һәм Толстой дип аталган күргәзмә үз эшен башлый. Экспонатлар Пушкин һәм Толстой иҗатындагы сәнгати уртаклыкларның күп кырлылыгын, аларның тормыш һәм әдәбият турында уйлануларының чиксез тирәнлеген чагылдыруга юнәлтелгән. Шулай ук Алабуга музей тыюлыгының күргәзмәләр залында Ленин ватаны дәүләт тарихи мемориаль музей тыюлыгы тупланмасыннан Европалылар күзләре белән рус тормышы күренешләре күргәзмәсе ачылачак. Татарстан Республикасының Милли музее һәм Габдулла Тукай әдәби музее мәктәп укучыларын ядкәрләрдә Тукай рухы дип аталган әдәби конкурста катнашырга чакыра. Конкурс бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның музей мирасын популярлаштыру, балаларда китап уку культурасын тәрбияләү максатыннан уздырыла. Конкурсның шартлары гади. Әдәби конкурста Тукайның музейда саклана торган шәхси ядкәрләре турында яңа әсәрләр иҗат итү сорала. Биредә инде шигырьдә, поэмада, яисә хикәядә булырга мөмкин. Конкурсның җиңүчеләре Габдулла Тукайның туган көнендә 26 апрельдә билгеләнәчәк. Конкурста катнашыгыз, көтеп калабыз сезне дуслар. Шамил Закиров исемендәге 23-нче төбәк-ара Идел-йорт театр коллективлары фестиваль конкурсы кысаларында иҗади лабораторияләр старт алды. Быел беренче иҗади лабораторияләр Яршаллы Татар дәүләт драма театры һәм Казан дәүләт яшь тамашачы театр базасында узачак. Белем бирү программасында Татарстанның 12 профессиональ театры катнаша, алар республиканың һәвәскәр театр коллективларының 500-дән артык катнашучысын кулачлаячак. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз. Телевидениенең тылсымлы сандыгында сакланган бик кадерле кадрлар, фикерләр, өзекләр белән бүлешүне дәвам итеп, яңа сәхифәне тәкъдим итәбез. Күбрәк ялгышып кара эшләгәндә, бәлки син дә керерсең ул сандыкка. 120 ел элек Татарстанның күренекле актеры һәм режиссеры, Татарстанның халык артисты Хаким ага Селимҗанов туган. Хаким ага гыйлемле татар әдәбиятына, театрга гашыйк кеше. Салих Сәйдәшев, Кәрим Тинчурин, Хади Такташлар белән аралаша торган булган. Өстәвенә ул Марсель Селимҗановның әтисе. Сүзне хезмәттәшебез Гөлчәчәк Баһавиевага бирик. Сез бу хатны минем укыганда, мин бик күптән үлгән булырмын. Еллар бер-бер артлы үткән булыр.
исмем сезгә җитмәс, онтылыр. Күп еллар үткән. Хаким Сәлимҗановның исеме онытылмады. Киләчәккә хатларның авторы Хади Такташның үзенеке кебек. Телевидение фондында остазлары Хаким аганы менә шулай укучылары уратып алган кыйммәтле кадрлар сакланган. Телевидение фондыннан табылган архив материаллары арасында иң гаҗәпләндергәне, сокландырганы Хаким аганың Пишән базары яхуд яңа кисек башны укуы булды. Шул кадәр оста бер мизгелдә берничә образга әверелә ала. Шаптым шунда миннәр белән Мәскәүский якка күз салсам күрәм, тәгәрәп юл уртасыннан таш килә, таш түгеллә бер киселгән баш килә. Баш килә шундый каты, шундый кызып, полный хат килгән трамвайны узып, куркынычлы күзләре уттай яна. Ник йөрисең монда рөхсәтсез кирип, иши алмый, тәмле йокым уздырып. Белмисең, махсус колониям бар минем. Mahkemem var, автономиям бар минем. Нәрсә шашасың тагын? Ашага ишкән чагында шаркылдап көлү неприлично. От башкы Назим алайы бисквитлеп какавиша, каршысында адвокатлар жыңна үстергән биби баядерке. Карим Тинчуринның җиркәнсезләренең 1958 елдагы куелышы бу. Хаким Сәлимҗанов Зәйнетдин ролендә. Әткәй мәрхүмне кабереннән торгызып, менә шу кыйммәтне күрсәтәсе. Низер икән? Теге театрдагы шикелле күзен шарлай ачып шашарый. Шашарый бит, ә? Бу театр дигәннән безнең татарлар шул баядерке кебек уен булдырган икән. Татарга тагын. Таныдыгызмы? Хаким аганың бу укучылары бүген сәхнә тота. Габдулла Кариевның укучысы булган Хаким ага татар театрындагы буыннар җибен ялгап калдырган шәхестә. Миннән соң туачак җырчыларның даны күмәр минем атымны. Ләкин еллар зур бер легенданы саклап алып барган шикелле алып барыр шушы хатымны. Трат-та-та бүген театр була. Әле кайчан гына бер яшьлеген билгеләп үткән балалар театр түгәрәкләре инде зур бәйгеләрдә үзенең көрәшен башлап җибәрде. Театраль Идел буе фестиваленең регион-ара этабында балалар театр коллективлары номинациясендә җиңүче Апуш балалар театр студиясе. Аның җитәкчесе Алия Фәйзрахманованы каршы алабыз. Алия, сәлам, хош килдең. Хәерле көннәр. Bir яшь белән чын күңелдән тәбрик итәбез, гөрләтеп уздырдыгыз, өстәүле була күрсен бүрек. Менә безнең теләкләр әкрен генә чынга аша бара. Бәлки инде ул синең өчен әкрен генә түгелдер, син озак көткәнсеңдер. Чөнки һәр мәктәптә, һәр районда без менә шундый түгәрәкләрнең булуын хыялланып килә идек. Хәзер инде федераль бәйгеләрдә дә җиңү яуларга ирешеп барасыз. Регионны җиңдегез һәм нинди бәйге ул? Нәрсә көтәсез якын киләчәктә? Гомумән бу бит инде Апуш өчен беренче фестиваль, беренче конкурс. Шуңа күрә без бик дулкынлану белән үзебезнең спектаклебезне жюри әгъзаларына җибәргәндә, инде бернигә дә бәлки аның хәтле өметләнмәгәнбездер дә. Һәм безне шулай бәяләүләре безнең өчен бик зур шатлык. Апушның тылсымлы төшләре Рауил Бухараев пьесасы буенча Мөдәррис Әгъләмов тәрҗемәсе. Һәм безнең бик кызык булды, без бит спектакльне премьерадан соң яздырдык. Һәм балалар тавышсыз, шуның хәтле органнар, яртысы авырый. Һәм менә шундый темпта без аны яздырып җибәрдек. Шулай да бөтен коллектив җәлеп ителдеме соң? Әйе. Катнашай. Сәйдәш.
Сейдәш студиясында шөгыльләнүче балалар, әлбәттә инде спектакльдә бөтен 30 бала да катнаша. Шул ук составта ничек чыгардык, шулай ук без аны инде шушы фестивальгә тәкъдим иттек. Менә шушындый нәтиҗәләр инде сез әйткәнчә, һәм без 27 мартта инде фестивальнең театр көнендә, театр көнендә Шәрык клубында булачак телемост. Һәм шунда инде нәтиҗәләр билгеле булачак. Афәрин. Тагын ничә регион үтте икән, ничә регион арасында көчтән аша ансын беләсең якынча гына? Якынча гына, ялгышмасам 20-гә якын. Барысы да инде. 20-гә якын спектакль күрдем кебек, мин күбрәк тә бугай. Алар бөтенесе менә шул милли театрлармы яки башка спектакльләр бөтенесе дә рус телендә микән? Андый мәгълүмат бармы? Мин күргән спектакльләр арасында күбрәк рус телендә. Milli spektakller yok diyerlik. Lakin бар мәсәлән Удмурт ягыннан тигалар да рус телендә. Менә шундый рак. Демәк, без әле үзебезнең үз телебездә саклап һәм миңа калса бу ләкин бит инде рус теленә тәрҗемә ясалды, дубляж ясалды балалар тарафыннан. Шаян ТВ каналы безгә менә шулай булышты. Һәм безнең балаларыбыз менә шундый эштә дә үзләрен сынадылар. Үзләре үк үзләренең персонажларын дубляжладылар. Алия, гомумән балаларның театр студиясына йөрүнең максаты, менә артист булам дип йөриләрме алар? Мақсат балаларның йөрүме? Балалар нинди теләк белән йөриләр алар? Хәзерге вакытта алар инде күбесе, алар бит инде минем һәр күбесе 8-нче, 9-нчы класска барып җиттеләр, әйме? Мин әйтәм, нишлибез инде син белмәсәлән, әйме, Злата, нишлибез, кызлар, егетләр? Мин 11-не битерәм дә, мен әйтәм, нигә 11-гә хәтле училищелар бар бит. Инде алар училище турында чын-чынлап, театр училищесы турында чын-чынлап уйланалар. Кайсы бирләре барыбер үзләренең профессияларын алмаштыру турында уйлый башладылар. Тик бу безнең үз максатыбыз түгел. Аларны театр юлына юнәлдерү үз максат, төп максат түгел. Балалар студияга рәхәт урынга йөргән кебек йөриләр. Алар бер дулкында булган иҗатчылар таптылар. Мин бу сүзне бик еш сөйли башладым, әйме, бу Апуш студиясы бер гаиләгә әйләнде, әйме. Алар менә рәхәт урынга нәрсә дип, нинди максат белән барасың инде, әйме, аралашырга, фикердәшләрең белән яраткан шөгылеңне эшлиләр, хезмәт итәләр, алар чыннан да эш икәнен беләләр. Менә хыялланып кына түгел, театр ул бик күп хезмәт таләп иткәнен алар күрделәр, нәтиҗә булсын өчен. Әлбәттә. Кемдер әле андый хезмәт бәлки теләмәс дим. Юк, мин монда йөрим хәзер, кирәк түгел, мин артист һөнәр, йокысыз төннәр, ул кием, ул роль ятлау, ул образ уйнау, ул персонажны тудыру, Күп мөхтәмәл юк, мин минемдә гына йөрим дә, кирәк түгел, мин ана IT сайлыйм, яки юрист булам, яки ана тегүчегә китәм. Шулай да ажиотаж арттымы? Ул инде үзебезчә матур әйтер. Бик кызыксыну. Бик нык артты. Беләсезме, 2 яшьлек балалар әтиәниләр дә шылтырата башлады. Бер көн безнең хәрәкәттә бәрәкәт проектының бер хореограф миңа яза, Алия, әйдәгез, без пенсионерларга да бер Апуш әлдермеш. Инде без аңа исемдә уйлап таптык, әлдермеш. Бу инде шаярулар әлбәттә бик нык ажиотаж артты. Апуш каләгәсе килгән балаларын бирәсе килгән әтиәниләрдә шалтыратулар бик күп. Һәм шушы шаукымдан дип әйтим инде, безнең Шулпан студиясына кастинг булачак 26 мартта. Бу инде бер рекламада булып алсын, шушы кастингка Шулпан студиясына 10 бала, өстәмә 10 бала җыярга ниятлибез. Яңа группа җыела. Юк, шул төркемгә, булган төркемгә өстәмә тагын 10 бала кирәк безгә. Башкаларына әле өстәмә күрмәй. Юк, анда җитәрлек дәрәҗәдә балалар саны. Юкса менә шул балалар алар үзгәрәчәкме? Яки шул менә бер җыелган төркем инде ул 1-нче елда укый, 2-нче елдамы? Юк, беләсезме нәрсәдән? Һәм ничә ел дәвам итәргә тиеш бу уку? Ул эшләвен, ул уку түгел бит инде, ул эшләвен һәр вакыт эшләргә тиеш. Менә сезон башыннан, дим, уку сезоны кебек. Тик анда бит инде менә 20-не сайладың да, шул 20 балагына йөрү бер караңда дөрес тә түгелдер. Башкасында йөрис килә, башкасында эләгәс килә. Менә бу очракта нәрсәләр эшлисез? Әлегә андый мөмкинлекләр
тәрбиеләр юк. Безнең каралган менә мәсәлән 30 бала тәрбияләнә икән, студияларда 30 бала булырга тиеш, 15 кечкенәләр төркемендә, 15 олылар төркемендә. Һәм инде кайбер вакытта урыннар буш әйтәм бит, менә мәсәлән 9-ны бетерәләр дә, башка уку йортларын сайлыйлар. Һәм менә шул бушаган урыннарга бәлки балалар әзрәк кенә өлгерә алмый башлаган балалар да мәсәлән инде мәктәпне сайлыйлар, мәсәлән билгеләр төшеп китсә дип әйтгәндәйме. Шундай очракларда гына 1-2 урын бушап куя да, менә шунда инде яңа балаларын сайлыйбыз. Яңа балаларын сайлыйбыз. Әйе. Алия, рәхмәт. Җиңел булмаган эшегездә авырлыклар юлдаш булмасын. 25-нче фестивальдә дә җиңергә язсын. Амин. Ышанабыз, өметләнәбез. Уңай нәтиҗә көтәбез 27-нче мартта Алла бирсә. Әйе, амин, шулай булсын. Уңышлар. Көлмә. 20 март халыкара бәхет көнен тагын да ямьләндереп, халыкара бака көнен билгеләп үтәбез. Жир су хайваннарын саклауга багышланган халыкара бака көнен 2009 елдан бирле билгеләп үтәләр. Иртәрәк кирәк булган, ул бит күпме ризыкны бузылмас өчен файдалы хайван булып та яшәгән әле гомер буе. Риза. Баканың да үз бәйрәме булсын. Әле яңа хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова да дөньяның кызыклы якларын ачар, кызык дөнья сәхифәсенә юл бирәбез. Миләүшә, рәхим ит. Меркурий, Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун һәм безнең җир шары. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең уйланып карагыңыз бармы? Җир шары Кояш системасында һәм бөтен галәмдә тереклек яши торган бердән-бер планета. Гаҗәп. Шул шар эченә 5 төрле океан, 63 диңгез, 500 мең утрау, хәтсез урманнар, биек таулар һәм 8 миллиард 8 миллион 552 мең кеше сыйган. Бу санны хәтта әйтеп бетерлек түгел. Саулармысыз, кадерле тамашачылар, мин Миләүшә Ризванова сезне сәламлыйм һәм җир шарыбызга багышланган чыгарылышны бик рәхәтләнеп башлап җибәрәм. Җир Кояштан 3нче планета. Иң тыгыз һәм зурлыгы буенча Кояш системасындагы 8 планетаның 5нчесе. Моннан тыш ул Кояш системасындагы Җир төркеменең 4 планетасыннан иң зурысы. Аны кайчак зәңгәр планета яки латынча Терра дип тә атыйлар. Җир хәзерге вакытта галәмебездә бердән-бер тереклек итә торган урын. Безнең планета якынча әйткәндә 4 миллиард ел элек, анда яшәүче беренче җан ияләре 3 миллиард ел элек барлыкка килгән. Шуннан бирле җирнең биосферасы планетадагы атмосфераны һәм башка абиотик шартларыннан шактый үзгәрткән. Җирнең биосферасы магнит кыры белән бергә зарарлы кояш радиациясеннән блоклый, шулай иттереп ул җирдә яшәү мөмкинлеген бирә. Җирнең физик үзенчәлекләре, шулай ук аның геологик тарихы һәм орбитасы шушы чор дәвамында тереклекне, барлык җан ияләрен саклап калырга ярдәм итә. Планетаның барлыкка килүенә бәйле бик күп гипотезалар бар. Мәсәлән, бер фараз буенча җир шары чагыштырмача тиз вакыт эчендә Кояш тирәсендәге болытлардан барлыкка килгән. Безнең планета орбитадагы болытлардан үзенә кирәкле әйберләрне водород, су, углекислый газ, азотны җыеп алган һәм безнең җиргә әйләнгән. Икенче фараз буенча җир шары тузан болытларына Кояш тәэсир итү нәтиҗәсендә оешкан. Өченче төркем галимнәр планетабызның озак вакыт эчендә метеоритлардан барлыкка килү гипотезасын яклый. Әйе, бүген җир шарының барлыкка килүе кешелек өчен мәңгелек сорау булып кала. Шуңа да карамастан, галимнәр, космонавтлар планетабыз турында бик күп ачышлар ясаганнар һәм әле дә эзләнүләрен, тикшерүләрен дәвам итәләр. Билгеле булганча, җир шарының Кояш тирәле әйләнүе 1 ел. Шулай ук бер тәүлек эчендә җир үз күчәре тирәсендә бер әйләнеш ясый. Планетабызның күчәре авыш булу сәбәпле, Кояш нурлары ел дәвамында әле төньяк ярымшарда, әле көньяк ярымшарга эләгә. Кышкы Кояш торышыннан соң көннәр озыная башлый, ә төннәр кыскара һәм көн төн озынлыгы белән тигезләнә. Язгы көн белән төн тигезләшү көне җитә. Бездә дә иртәгә көн белән төн тигезләшәчәк. Бу Нәүрүз бәйрәме ишек шакый дигән сүз. Ә без дөньядагы барлык тереклек ияләре өчен уртак йорт булган җир шарыбызны саклыйк, табигатьнең гүзәллеген, байлыгын күрә белик. Республикабызда премиялар шактый, ләкин аның иң әүхәтлесе, иң кәттәсе һәм иң күп сораулар тудыручысы әлбәттә Тукай премиясе. Әкият дәүләт күршәк театр артисты, Татарстанның атказанган артисты Дилүс Хуҗиәхмәтов һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Илмир Низамовны кайнар сәламлибез.
Егетләр, саумысыз, хош килдегез. Сәлем, сәлем. Сіз аптырамасыз бүтін жерде Илмир қонақта деп, чөнки ниндеген әйбергә тотынма, Илмир анда катнаша һәм әлбәттә қонаққа ашкынып торучы җегетләребезнең берсе. Бүген дә кояш кебек балкый. Яз килде бит, яз килде. Тукай премиясе, ул язның иң кәттә премияләренең берсе. Әкият Курчак театрының Әдәмнәр спектакле, ул Әкият Курчак театрына зур уңыш алып килгән спектакль дип әйтәсе килә, чөнки Курчак театры никадәр күләгәдә эшләп килгән булса, ул инде хәзер республика күләмендә түгел, федерация күләмендә зур уңышларга иреште. Шул спектакль белән тарихын искә төшерик Дилүз. Біз инде бу спектакльгә 2001 елны эшкә тотындык. Шундый бәләкәй генә команда белән Илгиз Гызнурович инде безнең режиссерыбыз. Ул команда дияргә ярата бу спектакльдә. Без бик аз, ике артист һәм композитор, режиссер, художник. Шулай эшкә тотындык, ул безнең инде внеплановый эш иде. Без үзе тәкъдим итте, менә шулай әйдәгез бергәләп эшләп карыйбыз дип Илгиз Гызнурович безгә тәкъдим итте. Эшләп торыш планга кертелмәгән эшләр аеруча уңышлы булгаймы? Без шулай спектакль арасында бергә җыелып, уйлашып, репетициялар ясадык. Шуннан соң инде премьерасы уңышлы гына үтте. Һәм без ул көнне әле уйламаганбыздыр да, чөнки инде 2 атнадан соң аны бик кызыксынып Мәскәүдән килеп карадылар. Мәскәүдән Питер режиссерлары килеп карады. Без аны махсус күрсәттек шулай ук Алтын битлеккә. Ул вакытта әле уйламаган идек. Бу спектакльнең шундый озын, матур юлы булыр. Алтын битлектә дә ул 4 номинация буенча дәгъва кылган иде шулай. Бу әлбәттә Әдәмнәр спектакле әйтеп китәсем килә. Ул инде менә шушы премьерадан соң театрны Россия Федерациясына ул бик күтәрде. Чөнки без инде теге фестивальләргә күп йөрсәк тә, барыбер әле алдынгы беренче урында торган бик көчле фестивальләргә эләгеп булмый иде. Мәсәлән, ниндиләр? Мәсәлән, менә без инде шушы спектакльне Алтын битлектә күрсәткәннән соң безгә бик күп танылган артистлар, режиссерлар керде Мәскәүдә. Шулай ук Мәскәүдә бик күп татарлар карады аны. Без аны 3 тапкыр күрсәттек Алтын битлек вакытында. Һәм шунда үзебезнең инде Мәскәүдә яшәүче татарлар да керделәр. Шунда аны бик күп режиссерлар күреп алдылар. Һәм инде без икенче сезон ачылышына безне отборсыз шакыру иң яхшы фестивальләргә менә шулай йөреп тора иде. Без беренче тапкыр театрда сайлап бардык. Кайсысына үзебезнең барасыбыз килә. Ул Екатеринбург фестивале. Ул инде Курчак театры өчен иң алдынгы, иң шундый сыйфаты буенча да, жюри агзасы буенча да ул инде алдынгы фестиваль. Хәзер менә шулай ук безне видео отборсыз Омский фестиваленә чакыралар. Ул иң шундый элекеге бик зур фестиваль, Арлекин фестивале. Анда да безне әлбәттә шушы Әдәмнәр спектакле белән танылганга чакыра. Режиссерны Алтын битлеккә жюри итеп алып киттеләр. Ансы да, Гомумән Галимҗан Ибраһимовның әлеге әсәрен сәхнәләштерү бик җиңелләрдән булмагандыр, әлеге темага кагылу шулай бит. Бу репетицияләр иң үзәккә үткән дип әйтеп буламы? Кыен булдымы? Ничек булды ул? Әйтергә кирәк, менә мин шәхсән үзем ул спектакльнең куелышын ул әлбәттә күп еллар уйланды. Илгиз миңа күптән әйткән иде, шундый хыялым бар дип. Ләкин менә үз куелышы мин аны сизми дә калдым. Ничектер ул мин музыка яздым, алар аны сәхнәләштерде. Ул бик тиз пәйда булды ул спектакль минем өчен. Ничектер шулай безнең репетицияда бик бәхәсләр дә бик күп юк иде. Ничектер музыкасы да туры килде, артистлар да ул менә миңа Дилүс ул көнне шалтыраткан иде. Безгә ди шул хәтле ул музыка ярдәм итә ди шул атмосферага керер өчен. Һәм әйтергә кирәк, айруча барыбер Курчак театры ул бит инде балалар театры. Һәм 99% безнең тамашачы шулай кабул итә аны. Ләкин менә Илгиз килгәч ул театрга, ул аның менә тамашачын үстәргә бик тырышты һәм тырыша. Һәм менә өлкәннәр эчендә, зурлар эчендә шундый үзенчәлекле, шундый авыр темаларны күтәрә торган спектакльләр барлыкка килде һәм Әдәмнәр әлбәттә аларның иң менә үзәккә үтә торгандыр. Бик көчле спектакльдер һәм менә аның Россиядә танылуы ул минемчә бик
табигый хәл. Һәм Казанда безнең менә шундый да театр бар. Һәм ул спектакльне кем күрмәгән, әлбәттә күрергә кирәк дип уйлыйм. Димәк, Делюс, федерациядә гомумән әкият Курчак театрында өлкәннәр өчен дә спектакль куелу практикасы ул булган. Тик безнең Казандагы, Татарстанда гына куелмаган дип аңларга мөмкинме моны? Әлбәттә, ул кайбер театрларда электән үк 15-16 спектакль шулай өлкәннәр өчен репертуарларда бар иде. Бездә дә бар иде бит, нишләп безнең Ханума спектакле, Ночь перед Рождеством спектакле өлкәннәр өчен бар иде. Тик ул барыбер теге Ханума ул комедия, теге ничек әллә нинди темалар күтәрә торган түгел, җиңелчә ял итә торган спектакльләр генә. Ә монда бит инде барыбер Адәмнәр спектакле, Галимҗан Ибраһимов, ул бит безнең барыбер Татарстаныбызның тарихы. Бик җитди теманы күтәрә. Җитди тема, әлбәттә, җитди тема, уйланырга мәҗбүр итә. Һәрбер килгән кеше менә безгә Екатеринбург татарлары да керде, Чиләбе татарлары да керде. Без спектакльне фестивальләрдә уйнаганнан соң. Мәскәүдә һәрберсе кереп, менә шулай кулны кысып, бер әбиең менә шулай җибәрми. Улым, ничекләр генә түзәсең бу спектакльдә. Рәхмәт сиңа. Шушылай безгә менә шушылай безгә күрсәткән өчен. Хәтта ир-атлар да еларга мәҗбүр булган дигән фикерләр ишетергә туры. Үзем елап чыктым, менә шәхсән үзем елап чыктым. Булды, төрле хәлләр булды. Чөнки кайбер кеше без инде башта уйнаганда куркыбрак та куйдык. Кайбер кеше спектакльнең уртасында чыгып кирип тә йөргәне булды. Әйтергә кирәк, монда курчаклар гына уйнамый, монда сез үзегез дә. Бу әлбәттә безнең өчен авыр спектакль булды. Нигә? Без бит инде теге курчак артында үзебезне шушы характерга, шушы курчакның маскасына туры китереп уйнарга өйрәнгән. Ә монда бит барыбер тере план булгач, үзеңнең физик халәтеңне турыша әйткәндә трансформалаштырып, шайтырып, аны барыбер авыр 1 сәгать буе, сәгатьтә 20 минут бара спектакль, антрактсыз авыр, әлбәттә 2 кешегә менә шушлай бөгелеп, шушы барыбер повестьны уйнап чыгу. Әйе, ул бит барыбер теге син ачлык дисәң дә гел аш булып кына йөри алмыйсың инде. Аны барыбер үзеңнең өеңдә бер халәте булырга тиеш ул геройның баласына карата, хатынына карата, аның алар өчен ничек җанып йөрүе, шулай ук теге баянна сорап Казанны алыштырга баргач та ул инде икенче халәт, барыбер алышырга кирәк, барыбер уйларга кирәк. Һәм безнең өчен ул актерлар өчен дә зур шундый шәп мәктәп булды. Шуннан да менә Илмирның сүзен куәтләп әйтәсе килә, 99% кеше Курчак театрының балалар өчен генә дип саный. 50-гә 50 булса да бик сөйнечле булыр иде, чөнки ник дисәк тә безнең Әлфия апага багышланган Әлдермештән Әлмәндәр, тагын нәрсәләр менә шул Адәмнәр, Шүрәле, өлкәннәр өчен дә куелган спектакльләр бик күп, һәм алар берсе дә кимен куймыйм, мәгънәсе эштәлеге һәм куелышы буенча егетләр килгән өчен рәхмәт яусын. 26 апрельдә котлашырга насыйп булсын, Алла бирсә. Амин, рәхмәт. Рәхмәт тапшырырга килгәнегез өчен. Бүген тапшыруыбыз дәвамында бәхет сүзе еш яңгырады. Мөгаен бәхеткә ирешү серләренә ял итә белүдә керә торгандыр. Буш вакытыгызда ял итергә өйрәнегез. Бөтен борчу мәшәкатьләрне баштан чыгарып, җиңел музыка тыңлау да файдалы. Ял итә башладым дип торам. Үзегез өчен кызыклы булган эшләр белән генә мәшгуль булып, көннәрегезне нәтиҗәле итеп үткәрегез. Бәхетле, мавыктыргыч гомер кичерергә язсын. Иртәгә кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Бер үк бәхетле була күрегез.